Luna 25 isimli зонд айдың көньяк полюсuna ултырырга тип 11 август Йыханга көтерилди. Әлегә 47 ел эсендә был Рәсәйнең беренче айга ултыру максаты менән осырылган аппараты. 47 ел тәнәфис булды бездә. Миссияның төп максаты галимнәрнең исәпләүләре буенча ул күптән билдәле сер түгел, айдың көньяк полюсында һау бар. Шыйык түгел әлбиттә, боз. Шул мәсьәләне тикшерергә, тупракты карарга һәм кояштың электромагнит тулкындары полюс ягында ни тиклем тәэсире көчле икәнен тикшерү максаты тора. Проект нимә менән билдәле? Пландар буенча айда гыйльми тикшерү станциясе төзеләсәк. Шуңа һау мәсьәләсе тора һәм шундагы ресурс, ландшафт, тупрак һорауы карала. Ошо елдың 16 августында Луна 25 айдың орбитаһына чыга. 21 август ул ултыра. Имен аман эшен башлаһа, шул сакта башлана яңы айды яллау ярышы. Был эште бит Кытай менән алып барабыз. Гыйльми тикшерү станцияһы Рәсәй һәм Кытай станцияһы буласак. Әле беренче булабыз без. 24 елда килеп ите аппарат Чанъе 7. Уларга мотор ултырырга Рәсәй ярдәм итәсәк. Достар, һеҙҙең ярдәмегеҙ менән генә сыға яңы видеолар. Әгәр сәй шәкәрлек ебәргегеҙ килһә, ошо һандарды күрәһегеҙ. Яки моны һылтанмала Донат Алертс аша күсерергә була. Караган өсөн рәхмәт һиңә. Мин Ғәлиән, һин Йыхан каналында. Репост ҡуй, лайк ҡуй, ярай, хуш.